Габдулла Тукайның тууына 130 еллыкка багышланган «Әкияттә кунакта» исемендәге конкурс уздырылуын белгәч, без дә 4нче класс укучылары белән катнашып карарга уйладык. Һәм Габдулла Тукайның «Кәҗә белән сарык» хикәясен сайладык. Әкият персонажларыбыз тозлы камырдан ясарга уйлаштык. Һәм инде без тозлы камырны алдан әзерләп куйдык. Tuzlu qamur yasau üçün bizə 1 stakan tuz, 1 stakan qaynar su kərək buldu. Tuzunu qaynar suğa salıb bulğatdıq, onu jibitdik, həm şuna un qoşub ondan qamur yasadıq. Mənə indi bizim həzir qamurumuz əzir. Oxuyucular həzir əqiyyət personajların şuşu tuzlu qamurdan öyrəliylər. Mənə indi bizim tuzlu qamırdan əzirlənən sınlarımız əzir buldu. Lakin alarına biz günündəginə boyu yalımız. Şunluqdan biz onu duxovkada kiptir alabız, yəki kibergə qaldırabız. Biz bu işləgən işlərimizin bir gündə klassda kibergə qaldırdıq. Mənə indi ikinci gündə biz işlərimizə devam ederiz. Həzir oldağı gününü yasağan sınlarımızı kirəqli tüslərgə boyuyuz. Lütfen olun. Olun lütfen. Mənə bizim indi həzir personajlarımız bu yaldı, əzir buldu. Həzir onu üstlükdə ornaşdırabız. Başqa, indi bizim tabiat rəvişi olsun üçün jirlikə hıva ekləyibiz. Həm şuna jip yağışdırabız. Yeşil ulen forması bularlığa ettirib. Üstlükə özümüzün əqiyyət personajları bilən tullandırabız. Biz indi orman kilib çıxsın üçün ağaçlar qoyduk. Onda uşaq qoyalmışsınız əli bağlar. Sizin bürülərinin oturası var.
Әйдәгез укучылар, uşakны ясарга кирәк, гөмбәләрне утыртырга кирәк, урыннардан торып ясасак була. Алгаrak koy kırığa. Yapıştırıp koyalım, yapıştırıp. Gümbelerini kuşlarına turda bırak koyup, gümbeler kaldı. Renatçıydı. Bak tarafıydım. Burnuna karıksan. Bu yaptığında kalsın. Менә безнең укучыларыбызның эшләгән Кәҗә белән сарык әкиятенә дигән композицияләре әзердә булды. Безнең шушындый композиция килеп чыкты. Менә мәктәбебездә, Түбәнәт мәктәбендә шушы башлангыч 4нче һәм 2нче класс укучылары кеше белән Габдулла Тукайның тууына 130 еллыкка багышлап без шушындый күргәзмә оештырдык. Беренчесе безнең Габдулла Тукайның Су анасы әкиятенә багышлана. Шуннан икенчесе әти-әниләр ярдәме белән эшләнгән Шүрәле әкиятенә композиция. Өченчесе безнең шулай Габдулла Тукайның Кәҗә белән сарык хикәятенә багышланган композициябез.
һәм дүртенчесе кызыклы шәкерт шигыренә композиция. Монсы да шулай ук әти-әниләр ярдәме белән башкарылды. Менә мәктәбебездә шушындый композициялар оештырылды. Без сезгә шулай ук балаларның ничек эшләвен күрсәткән мастер-класс төшердек. Безнең бүгенге мастер-классыбыз шушының белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.